Әнгам Атнабаев. Миләүшә көндәлегеннән. Яраттырдың, үзең яратмадың, ни өчен яратмадың, аңлатмадың. Тормыш юлларыңа юлдаш итеп, башка берәү белән атладың. Мөхәббәтне иң зур бәхет диләр. Бәхет микән? Аны кем белә? Ә яратып, яратылмау газап. Газап икәнлеген мин беләм. Син белмисең, тик мин генә беләм. Әчелеген, үкенечлелеген, үзем теләп алган шушы йөкне үзем йөртергә тиешлемен. Күтәрмәстәй авыр вакытта да мин йыгылмаска тиешлемен. Бик еласым килгән минутта да мин йыламаска тиешлемен. Тиешлемен бары көләргә, исемеңне тешләремә кысып, йөрәгемә тиешмен күмәргә. Ләкин кайчак мөхәббәтем җиңә, акылымны җиңә, тилертә синең йөргән эзләреңне эзләп, салкын сукмаклардан йөртә. Җылы өйдән, шаулы табыннардан алып чыга җилләр янына. Гомер буе сине сагынырмын, гомер буе сиңа табынырмын. Тик ялыныр димә, ялынмам, гаепләмәм. Минем алда синең гаебең юк, хөкем итәрлек. Хөкем бит ул яратканнар өчен. Яратмаган өчен хөкем юк.